главная цель этого фестиваля – это возрождение, это сохранение и, конечно же, передача молодому поколению семейных традиций. Сейчас мы будем приглашать тех людей, про которых можно сказать, что у них большая такая родословная династия. На сцену приглашаем представителей династии Софиуловых, Зиганшиных, Файзулиных, Асадовых. Выбрана тематика очень актуальная для нашего времени. Народ, который не знает свое прошлое, своих предков, свою родословную, он просто теряет настоящее. Эти праздники крайне необходимы для того, чтобы подрастающему поколению воспитывать нравственность, идеологию, любовь и межнациональную любовь, толерантность. Чтобы наш мир, наша дружба была примером всем остальным людям на этой планете. Ништәтәбез ал соны. Ништәбез. Ништәбез әйтәбез. Bizden dini merasim, dini beylemlerimiz var. Oraza gayeti, kurban gayeti, şulay bit, mevlüt keçeleri. Ama lakin o beyleminde, bunda türlü millet akılları, türlü din akılları, türlü kişiler, buna uzunuz kurası bunda, türlü millet yiyorlar. Мы были еще в том году, тоже на празднике, очень нам понравилось. И в этом году снова приехали. Храним историю, знаем, кто прабабушки, прадедушки. История семьи хранится в альбомах, вообще в памяти, в сердцах. Вопросом сохранения именно конкретно нашей семьи, конечно, мы за историей нашей семьи мы задумались год назад. Наверное, примерно, когда наши дедушки, бабушки уже в таком более взрослом преклонном возрасте, и понимая, что они, возможно, в скором времени уйдут, и начали задуматься, что надо сохранить свой род. А кто же были наши предки? Во-первых, это все-таки история твоей семьи, культура в первую очередь. И дети, которые знают свою историю в прошлом, они будут более уверенно двигаться в дальнейшем. Миңа бу бәйрәм ошый, бик тантаналы, бик зур бәйрәм. Минемчә, бу тарихны сакларга кирәк. Мин үземнең 2-3 буыным беләм. Син рәсем ясадыңмы син? Субханалла, машалла. Менә бит нинди матур рәсем ясаган. Без бит инде күчтәнәч тапшыруыннан, менә без үзебез менә минем дустым бу йомшак. Biz de күчтәнәч тапшыруында үзегез беләсез, дәвәни, дәвәти, бу бит инде нәсел, буын, әйме үзебезнең безне тамырларыбызны белергә тиеш дигәнне аңлата. Шуның өчен бу бәйрәм бик кирәк. Менә мин монда рәсемнәр ясап алып килгәннәр әйме шаккатам. Алар үзләренең нәсел агачларын ясыйлар. Бу бит искиткеч әйбер. Элек менә мәсәлән әйткәннәр 7 буыннан алып 70 буынга хәтле белергә кирәк дигәннәр әйме. Нәселебезне белгән сайын без бай булабыз. Рухи да бай булабыз. Мин үземнең инде тоже берничә бабамны беләм. Без инде нәсел агачында ясап куйдык. Аллага шөкер, алдагы буыннарыбызны да өйрәнәбез кемнәр булды икән дип. Ул бик кызык. Балаларга әйтсәң, алар ни шикелле тистеңдереп алалар, әйме? Шуңа күрә без дәвәниләр аларга моны әйтеп калдырырга тиешбез. Без Түбән Кама шәһәреннән килдек. Әмир, Адилә, Лилияна. Без үзебезнең алты буынны беләбез. Үзебезнең нәселебезне өйрәндек. Барысы да әби бабайларның барысын беләбез. Үзебезнең тәҗрибәбез бар. Без аның өстендә эшлибез. Балаларыбыз безнең үткәнне белергә тиеш. Менә бу безнең әтиебезнең төп йорты, төп нигезе. Без бөтенебез 9 бала шушы йортта тудык, шушы йортта үстек. Biz үскән вакытта әти утыра да инде сөйләде, бабай, бабайның бабасы, бабай, бабайның бабасы. Шулай ул нәсел сөйләде безнең әти. Анарсын инде әни һәр вакыт әйтә, кызым, сез ул шәҗәрәгезне ясагыз диде. Бүгенге көндә мин үзебезнең нәселдә 12 буынны беләм.
знаю 7 поколений своего рода. Ну, я сохраняю наше родословное путем записи, путем работы в архивных документах, путем передачи это нашим детям. У меня 7 внуков, вот, в частности, которые тоже начинают приобщаться к своей большой-большой родословной. Моя династия, моя семья многонациональна. Я бы мог бы вам сказать даже это на разных языках, которые представляю. Это салям алейкум, камарджаба, лабас, тервис, бунадайс, исамесес, тере, здоровеньки были, здравствуйте! Я знаю 4 поколения своей семьи, как бы до прапрадеда. Мне интересна тема родословной, потому что так ты больше понимаешь, откуда вообще взялся твой род, откуда вы пошли, потому что у нас очень много шведов, евреев в семье, в поколениях. Вот по памяти я родословно знаю, наверное, буквально 4 поколения. Но вот недавно у меня, кстати, сестра мамы начала изучать вот родословную, и выяснилось, что у нас, оказывается, даже есть турецкие корни. Из-за вот русско-турецкой войны мы, получается, прапрадедушка остался, женился на моей прапрабабушке, и вот у нас такая смесь оказалась. То есть, если бы это не изучать, мы бы это и так и не узнали бы. Мы сделали древо нашей родословной. Но, правда, оно у нас не очень большое, но мы над ним работаем. Это где-то у нас 4 поколения мы все-таки вспомнили. И вот сейчас с внуками тоже мы рисуем это дерево, и мы им рассказываем, кто был их дед, кто был прадед. И мы даже хотим книгу написать. Вот собираем фотографии, иншаллах, чтобы и детишки наши потом нас помнили и своим детям передавали. Шәҗәрә бәйрәме ул безнең гаиләгә бик якын. Минем туганым Нәҗип Наккаш шәҗәрәләр белән мавыга эш итә. Шуңа күрә без әле күптән түгел аның белән очрашып, бүген бөтен үзебезнең туганнарны, бабайларны яздырып, шундый шәҗәрә ясадык. Мен әти ягыннан төзедем шәҗәрәне. Темага кирешү ул гадәти бер кызыксынудан башланды. Кемнәр булган минем бабайлар, кайчан туганнар, аларның исемнәре ничек. Минем нәселем зур нәсел, шактый тирәнгә киткән. Рысай дигән бабайдан башладык. Рысай ул бәхетле дигән сүзне аңлата. Авылга иң беренче килгән бабалар 1620 еллар тирәсендә туганнар. Алар Персут буена таба якларынан, Миша якларынан, Чукындырудан качып килгәннәр һәм шушында урнашканнар. Һәм 17нче гасыр башыннан бирле шушында яшиләр. Кызганычка каршы мен 5 буынга хәтле генә таптым үзебезнең, чөнки архивларда да ниләрдә сакланмаган. Белән рәсем безгә дә киләләр, менә еш киләләр сорап. Хәзер калмады архивта кем яшәгән, менә Марҗаниянең нәселләре, Юсуповларның нәселләре. Менә бүген әле менә монда бәйрәмгә килде. Юнусовлардан нәселе килде сорады. Күрсәтә кая яшәгәннәрен, кая торганнары менә татар бистәсендә. Әлбәттә кеше кызыксына, кешегә бу кирәк. И менә бу бәйрәм, менә бу тамаша, ул ничектә кешене тагында эткәрә шулары. Менә бу шәҗәрә кеше уйлый башлый, ә мин каян икән? Кем булган икән минем туганнарым, бабаларым, кемнәр булган икән дип. Если каждый из нас поймет, что он продолжитель своего рода, что от него зависит имидж, красота этого рода, да, что он ответственен за этот род и перед потомками, и перед теми, кто был. Я думаю, страна станет совсем другая, и люди будут добрее, нежнее, может быть, да. Это чисто наше вот такое желание. И вот с этим пожеланием, в общем-то, мы как раз и шли на этот праздник, и мы его таким образом делали.